Спасибо. Халыққа дәрсі ғибрәттір театр. Көңілді йоқлаған дәртіні уятыр. Театр яқтылыққа, нұрға илтә, кері юлға жібәрмей, оңға илтә. Хөрмәтле тамашашылар, бүгін сізні зор бәйрәм білән шын көңілімнен құтлым. Минем өчен бүгін айруша шатлыклы көн. Республикабыз җитәкчеләре тарафыннан бүгенге улы бәйрәм көне улы шагыйребез Габдулла Тукай исемен йөрткән дәүләт бүләген алу минем иҗатыма зур горурлык. Шулай ук Галиәскәр Камал театры коллективы өчен дә зур мәртәбә. Барыгызда исәнлек, саулык барыгызга да телим. Кабат шулай очрашырга насыйп булсын.